Сен татар жырларын тәнқидлейсің. Татар музыкасы, татар сәнгате артта қалды деген фикір белән яшисең. Тик мин синең белән килешмим. Синең карашыңны кабул итә алмыйм. Юк, мин синең киләчәгеңә кысылмыйм. Чөнки мин үз киләчәгемне кыру белән мәшгуль. Синең үз юлың бар. Ә минем үземнеке. Минем үземнеке. Минем максатым бар. Татар җырларын яңа дәрәҗәгә күтәреп, бар дөньяга таныту, татар яшьләрен берләштерү. Бәлки стереотипларны читтә калдырып, яшьләр өчен яңа сәнгать дөньясын кыра башларбыз. Ничек карыйсың? Ни диярсең?